Сәлем дусларым, географиядан білімлерімізді нығытуымызны давам етеміз. Дуслар, сізге масштаб сөзі танышмы? Нәрсе ол масштаб? Неге керек ол? Бүгін біз сіздің білен шул турыда сөйләшербіз. Інім барлық малайлар кебек машиналар білен ойнарға ярата. Оңа бигрәк тә автомобильләрнең кішірейтілген модельләре ошый. Минем машинам нәк күрше абыйныкы кебек ди ул. Ә бір күнне мин бу модельнең 43 тапкыр кішірейтілгенін білдім. Қарагыз әле, дуслар, автомобильнең пропорцияларын саклап, аны кішірейткәннәр. Оның барлык детальләре 43 тапкыр кішірейген. Ә малайлар рәхәтләнеп машиналарның төзелешен өйрәнә алалар. Минем башка бер кызык уй килде әле. Мине кішірейтеп булыр микән? Безнең монтажлаучы абыйның кулыннан бар да килә. Ул мине берничә тапкырга кішірейтте, һәм мин рюкзагым эченә дә сыям. Ә мине зурайтып була микән? Юк, кирәкми. Телевизор экранына сыймам дип куркам. Дуслар, хәзер инде географик объектларга әйләнеп кайтыйк. Бер нинди елга, күпер, шәһәрне картада, глобуста үз зурлыгында күрсәтеп булмый. Менә карагыз әле, Казан шәһәренең картасы. Без бу картадан кирәкле урамны таба алабыз. Менә монда, Горький урамында безнең Шаян ТВ студиясе урнашкан. Ә бу Россия картасы. Анда безнең шәһәребез бер нукта белән билгеләнгән. Без инде бу картадан урамнарны таба алмыйбыз. Әйдәгез Идел елгасын табыйк әле. Карагыз, менә ул, нинди кечкенә. Ә инде глобуска күз салсак, анда Идел елгасы да, Казаныбыз да бөтенләй күрсәтелмәгән. Чөнки җир шары бу глобуста 40 миллион тапкыр кішірейтілген. Шуңа күрә, анда барлык елгаларны, шәһәрләрне, тауларны күрсәтү бөтенләй мөмкин түгел. Картада, глобуста объектлар түгел булсын өчен, аларның барлык детальләрен дә, барлык пропорцияләрен дә саклап, бер дәрәҗәдә кішірейтергә, ягъни күренешне масштабта эшләргә кирәк. Масштаб картада, глобуста билгеләнә. Мәсәлән, бу глобуста җир шары 40 миллион тапкыр кішірейтелгән. Мәсәлән, бер картага Кара диңгезне 10 мең тапкыр, ә Кавказ тауларын 5 мең тапкыр гына кішірейтеп төшерергә ярамый. Картада барлык географик объектларны 10 мең тапкыр, яисә барысында 5 мең тапкыр кішірейтергә кирәк булачак. Югыйсә, бу картадан берни дә аңлап булмаячак. Сүз уңайыннан борынгы кешеләр масштабның нәрсә икәнен аңлап бетермәгәннәр, һәм аларның карталарында шундый буталчыклар килеп чыккан. Ә хәзер кайсы масштаб зуррак икәнен билгелик әле, дуслар? Әлбәттә, А варианты, чөнки күз алдыгызга китерегез. Мине 25 тапкыр кішірейтергә, яисә 50 мең тапкырга. Кайсы масштаб белән бирелгән карта төгәлрәк? Әйе, дуслар, нәкъ шулай А вариантын сайлыйбыз. Чөнки күз алдыгызга китерегез. Шәһәрне 300 тапкыр кішірейтәбез, яисә 3000 тапкыр кішірейтәбез. Кайсы төгәлрәк? Масштабы 1-гә 25 мең булган пландагы ераклык ничә тапкыр кішірейтелгән? Әлбәттә, 25 мең тапкыр. Масштаб карталар өчен генә файдаланылмый. Биналар төзегәндә алар планын башта кәгазьгә сызалар, билгеле масштаб ярдәмендә кішірейтәләр. Шулай ук кул сәгатьләре, гаджетлар ясаучылар детальләрне башта кәгазьгә сызалар. Бу очракта масштаб зурайтылган рәвештә була. Дуслар, бүген мин сезгә дә бер бирем тәкъдим итәм. Бүлмәгезнең иңен һәм буен үлчәгез. Бу бүлмәнең планын 1:100 масштабында дәфтәргә сызыгыз. Һәм Инстаграмга Шаян география тамгасы белән җибәрегез. Ә бүгенгә сау булыгыз!